Араклана тигәнгәләр, мин елмайган миңа карап. Ялкын халкын менән үткән бер ямак, мин кузагыңда мине бәхетле итәһең һин. Хисләремдә ажар иткән һин, бер кыдрат тосагымы, һине бәхетле итәрмен мин. Хисләремдә ажар иткән һин, бер кыдрат тосагымы, һине бәхетле итәрмен мин. Мөхәббәт изге Корам, сәждәләргә китә яңнан. Һинең өсөн көндәремне алыштырып тыуалдан. Ялкын халкын менән үткән бер ямак, мин кузагыңда мине бәхетле итәһең һин. Хисләремдә ажар иткән һин, бер кыдрат тосагымы, һине бәхетле итәрмен мин. Хисләремдә ажар иткән һин, бер кыдрат тосагымы, һине бәхетле итәрмен мин. Ялкын халкын менән үткән бер ямак, мин кузагыңда мине бәхетле итәһең һин. Хисләремдә ажар иткән һин, бер кыдрат тосагымы, һине бәхетле итәрмен мин. Хисләремдә ажар иткән һин, бер кыдрат тосагымы, һине бәхетле итәрмен мин. Ялкын халкын менән үткән бер ямак, мин кузагыңда мине бәхетле итәһең һин. Хисләремдә ажар иткән һин, бер кыдрат тосагымы, һине бәхетле итәрмен мин. Хисләремдә ажар иткән һин, бер кыдрат тосагымы, һине бәхетле итәрмен мин.